Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейтен Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Офтальмологиядә революция. Әлмәт хирурглары алдынгы методика үзләштерә. Нету клапана, нет риска его сдвига, и поэтому период реабилитации составляет всего неделю. Таштан ясалган сәнгать, рәссамнардан чупай ташына бер караш. Biz бабай белән идән су аладырык та, әзрәк ашарга чыгып китәдерик, урманга, еракка, чытырга хәтле. Космоска адым. Әлмәтлеләр йолдызларга очу хыялын тормышка ашыра. Никита бик галим кеше, яшь, бик информацияларны доступны итеп, яшь поколениега аңлатып бирде. Рәхмәт аңа бик зур. Азнакай районы хәрби комиссариатында көзге чакырылыш старт алды. Комиссия эшендә район җитәкчелеге, хокук саклау, сәламәтлек саклау учреждениеләре вәкилләре, мәгариф бүлеге, мәшгульлек үзәге, хәрби комиссариат бүлеге белгечләре катнашты. Агымдагы елның чакырылыш кампаниясе октябрь аеннан башланып, елның соңгы көнендә 31 декабрьдә тәмамланачак. Армия сафларына китәргә теләк белдергән егетләр белән Эльмира Шарифуллина аралашты. Чакыру пунктына беренче утырышка килгән егетләр арасында Азнакай егете Денис Вәлидов та бар. Ул үз теләге белән армия сафларына китәргә әзер. Мин Азнакайның 3-нче мәктәбендә укыдым. Әлмәтнең Тизбе филиалын бетердем. Армияга у самого желание есть поехать. И семье тоже все желают, чтобы я служил в армии, так как и дедушка, и отец служили. Айнас Эксангалиев Шимадур авылыннан Лениногорск политехник көллиятендә пешекче һөнәрен үзләштергән. Абыйлары үрнәгендә хәрби хезмәткә барырга тели. Безнең гаиләдә 3 бала, 2 абыем бар. Алар армиядә служить итәләр, һәр минем вакытым килде. Так, армиягә үземнең төләү белән барам. Яхшы служить итәргә. Азнакай районы хәрби комиссары Руфат Гайнетдинов сүзләренә караганда, быел Россия кораллы көчләре сафын тулыландырырга районнан 60 ир-егет озатылачак. По сообщениям Генерального штаба Министерства обороны, наши призывники... Оборона министрлыгының генераль штабы хәбәрләренә караганда, безнең хәрби хезмәткә чакырылучылар Россия Федерациясе территориясендә генә хезмәт итәчәк. Алар махсус хәрби хәрәкәтләр зонасына кертелми. Агымдагы чакырылыш кампаниясендә цифрлы технологиялар актив кулланыла башлады. Ягъни электрон повесткалар таратыла башлады. Алар дәүләт хезмәтләре порталында хәрби хезмәткә чакырылучыларның шәхси кабинетларына килә. На портале госуслуг личные кабинеты призывников. Хәрби комиссар белдерүенчә, егетләр хәрби диңгез флотының коры җир, хәрби космик көчләр һәм махсус белгеләнештәге көчләр гаскәрләренә җибәреләчәк. Әти балык, теләгем әйтәсе килә, исән сау гына барып, инде менә үзебезнең инде габитене китәбез инде дәүләтне сакларга, дәүләтебезне, безне сакларга китәләр. Шуның өчен инде командирлар белән инде аңлашып, командирлар сүзен тыңлап, Нашой исән сауына туган дәүләтләр кайтсыннар, безнең балалар. Егетләр хәрби хезмәтне 12 ай дәвамында үтәчәк. Бүгенге комиссия утырышында барысы 20-гә якын егет катнашты. Армия сафларына озату октябрьнең 15-ннән башлана. Эльмира Шарифуллина, Руслан Ярмиев, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Заманча офтальмология бер урында тормый, кичә генә фантастика булып тоелган технологияләр бүген чынбарлыкка әверелә. Әлмәт районы күп профильле хастаханәсенең офтальмология бүлегендә үткәрелгән остаханә моңа ачык дәлил булып тора. Мәскәү белгечләре белән офтальмохирурглар күрү коррекциясенең иң инновацион процедураларының берсе Smile Pro да үз техникаларын камилләштерделәр. Сегодня первые сутки, утром уже зрение 1,2.
120% каждым глазом. Илзира Галимова операциядан соң икенче көнне үк иртән күрү сәләте югары булган 3 пациенттың берсе. Ул Мәскәүдә яши, ләкин җирле табибларга күбрәк ышанам ди. Шуңа операциягә туган шәһәренә кайта. Вижу очень хорошо. Вот я думаю, будет ли разница между тем зрением, которое в линзах. Все равно линзы, они хоть и недостаточно комфортные, но вот единственный минус их надевать и снимать каждый день. Но сейчас даже лучше, чем в линзах. Все равно разница ощущается. Яңа җиһазларда эшләү тәҗрибәсе белән уртаклашу өчен клиникага Мәскәүнең әйдәп баручы офтальмологлары килә. 3 көнлек остаханә кысаларында белгечләр Әлмәт күп профильле хастаханәсенең офтальмология бригадасы белән берлектә 3 операция үткәрә. Smile Pro якыннан һәм ерактан күрмәү, астигматизмнан пациентлар өчен кулланыла торган алым. Операция башыннан ахырына кадәр нибары 12 минут вакыт ала. При Smile Pro разрез всего лишь 2 мм. Не пересекаются нервные волокна, у пациентов нет синдрома сухого глаза, нету клапана, нет риска его сдвига, и поэтому период реабилитации составляет всего неделю. На неделю мы исключаем баню, сауны, бассейны, контакты с водой, у девушек косметику на реснички. Через неделю занимаемся всем чем угодно. Bir күзгә лазер белән манипуляция 8 секундка якын вакытны ала. Хәзер республиканың көньяк көнчыгышында яшәүчеләр офтальмологик ярдәмнең дөнья күләм стандартларына ия. Хезмәт күрсәтү шул исәптән ирекле медицина иминияте кысаларында да мөмкин. Алсу Нуриева, Лия Муратова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Инвалидлар җәмгыятендә инвалидлар өчен ачык ишекләр көне үткәрелде. Төрле инстанцияләрнең 6 вәкиле махсус кешеләрнең барлык сорауларына җавап бирде. Әлмәттә яшәүче инвалид кешеләрне нәрсә борчый? Алар нинди сорауларга җаваплар көтәләр? Тулырак хәбәрчебез Асыл Әхмәтҗанова материалында. Әлмәттә яшәүче икенче төркем инвалид Геннадий Исмагыйлов безне инвалидлар җәмгыяте бинасы каршында ук көтә иде. Чара башланганчы ул безгә әлеге бинаның проблемалы участокларын күрсәтергә булды. Бинага керү алдында түбә зур боз төшү сәбәпле җимерелгән һәм барлык су пандуска ага. Аннан көн саен инвалидлар коляскаларда уза. Түбәсендә кәзерәк бар ул тишек. Анда яңгыр булгач, суыклар булганда бозлавык була. Шуның бик опасно инде. Инвалидлар җәмгыятенә очрашуга килгәннәрнең сораулары шактый. Аларга җавап бирү өчен бирегә социаль яклау идарәсе, опека, мәшгульлек үзәге, пенсия фонды, прокуратура вәкилләре, шулай ук юристлар килгән иде. Очрашуда катнашучыларның күпчелеген эшкә урнашу мәсьәләсе борчый. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнсә дә, һәркем җәмгыятькә файдалы булырга һәм үсәргә тели дип таный Рөстәм Галимбәков. Я остался. Bir ай элек мин эшсез калдым. Менә бүген миңа туры килерлек эш булса микән дип килдем. Эшләргә теләгем бар. Әле миңа махсус ай киеме дә бирелергә тиеш. Бу сорауны да бирәм монда. Своим желанием вот с этим вопросом. И прем мне положена спецобувь. Вот я хотел тоже об этом узнать. Светлана Бухтиева очрашуга кызы Полина белән килгән. Әни кеше сүзләренчә, кызга йөзү буенча тренер кирәк. Полинага 18 яшь һәм ул 6 ел йөзү белән шөгыльләнә. Шәһәр масштабында гына түгел, республика күләмендәге нәтиҗәле призлы урыннары күп. Кызганычка каршы, күптән түгел Полина тренерсыз калган. Мы очень нуждаемся в тренере. Без тренерга бик мохтаҗ. Безгә инвалид балалар белән эшли белүче тренер кирәк. Шәһәрдә тагын 2 кыз бар. Менә минем кызым һәм Влада инвалид балалар арасында Әлмәт өчен чыгыш ясыйлар. Без ярышларга инде 3 ел рәттән барабыз. Девочка Полина Бухтеева, это моя дочь, а еще Усманова Влада. Их всего 2 со всего города и со всего района Альметьевского. Ездим мы на соревнования. Уже 3 года подряд. Җәмгыять рәисе Розалия Лукманова билгеләп үткәнчә, инвалидлар өчен төрле инстанцияләрдә йөрү мөмкинлеге юк диярлек. Ә белгечләр бер урынга җыелгач, эшләр тизрәк хәл ителә ди ул. Без мондый мероприятияны һәр елны үткәрәбез. Һәр елны структуралардан безгә представительләр киләләр. Инвалидлар килеп үзләренең сорауларына җаваплар алып китәләр, консультациялар алып китәләр. Аларга бик зур рәхмәт. Үзләренең эшләрен бүлеп, безгә шундый зур игътибар биргән өчен. Сүз уңайыннан бинага керү юлындагы түбәгә кагылышлы мәгълүматны без кирәкле инстанцияләргә җиткердек. Аны хәл итәргә вәгъдә бирделәр. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә геология, тарих һәм заманча сәнгать белән тыгыз үрелгән арт проект тәмамланды. Шәһәр өчен истәлекле материал Чупай ташы сәнгать һәм тарихи тикшеренү объектына әйләнде. Проектны Уфаның заманча сәнгать музее вәкилләре кураторлык ярдәме белән ачык остаханәләр резиденциясе чынга ашырды. Ай дәвамында резидентлар Тула рәссамнары Олег Агафонов һәм Екатерина Бузова Әлмәт ташын тикшерде. Аларның эш нәтиҗәсе перформанс һәм күргәзмә тикшеренү булды. Я хотела почувствовать эту связь через какое-то осмысленное действие, которое близко мне. Ике оста ике урында. Ашык остаханәләр резидентлары булган Екатерина Чупай карьерында, Олег остаханәдә үз хезмәтләрен синхрон башкара. Екатерина таш чыгаручы хатын-кызлар истәлеген барлый. Олег таштан кала тергезүче иратлар турында хатирәләр яңарта. Төрле урында булсалар да ике рәссам да бер юлы ташташлар сүзен яза. Алар арганлыкка түзәр хәл калмаганчы, сүз инде үзенең мәгънәсен югалтканчы эшләрен дәвам итә. Бер мизгелдә рәссамнар алдан ук үзләре белән әзерләп килгән төшке ашка бүленә. Элек Чупай ташын табучылар да шулай эшләгәннәр. Мы посмотрели в область перформанса как раз по той причине, что перформанс Без позволяет... перформанс өлкәсеннән нәкъ менә шушы географик нокталарны үзара берләштерергә мөмкинлек биргәнгә карадык. Һәм бу сүз язылган кагаз ул кагаз гына түгел, ә гомумән ташка тарих буларак карау өчен этәргеч булып хезмәт итә. Способом избавиться вообще от слова камень и посмотреть шире. Ташташлар проекты айлык тикшеренү эшләре нәтиҗәсе. Бу сүзне алар эзләнү вакытында уйлап таба. Ул бер бөтенлекне Чупай ташлары аша берләштерелгән әлмәтләрне аңлата. Тикшеренү вакытында рәссамнар иске корылмаларны, карьерларны өйрәнәләр, музей, китапханәләрдә булалар һәм ул чорны үз күзләре белән күрүчеләр белән сөйләшәләр. Фәния Хәйретдинова төзелеш вакытын һәм таш чыгарганнарын хәтерләүчеләрнең берсе. Аның әтисе Чупай карьерында баш энергетик, бабасы таш кисүче, ә апасы йөк ташучы булган. Минем яшь чагым монда Чупайда үтте. Шуңа күрә Чупай миңа бик якын. Бүтән каникуллар, ял көннәре гел Чупайга гына йөридек. Элек автобуслар йөриләр иде, еш йөриләр иде. Без бабай белән идән су алатырык та, әзрәк ашарга чыгып китәдек, урманга, еракка, Чытырга хәтле, Чытыртау, Чытыр урман дигән җир бар, ул Көлшәрип кырыенда. Вот шунда җәяү барып, җәяү кайтадырык. Икенче көнне ачык остаханәләрдә күргәзмә узды. Анда артефактлар, тарихи документлар, фотографияләр һәм җыелган материаллар нигезендә ясалган сәнгать объектлары күрсәтелде. Бу экспозиция генә түгел, ә эшләнгән эш турында визуальләштерелгән хисап тоту иде. Таш табу чоры турында фактлар аеруча кызыксыну уятты. Мисал өчен, карьерда нигездә хатын-кызлар эшләгән һәм аларның ризыгы максималь гади, сөт, йомырка һәм алма булган. Кайбер көнне алар гомумән смена буе ашамаганнар. Все осложнялось тем, что традиции женщин и мужчин, они часто не ели рядом, но не могли кушать рядом с мужчинами, и по этой причине они либо ели отдельно, то есть мужчин, либо не ели вообще, и, в общем, это осложняло потребление пищи. Рәссамнар Олег Агафонов һәм Екатерина Бузова шәһәр тарихы, даталар һәм документларына түгел, ә куллар белән кагылырга мөмкин булган материя икәнлеген күрсәтә. Чупай ташы гади төзелеш материалыннан бу тарихның тулы хокуклы автордашына әверелә. Художниклар бик зур эш башкарганнар, бик күргәзмә бик ошады. У меня есть родственники в Чупаево, и мне было очень интересно узнать про это место побольше, про камни. Художники сделали большую работу и очень хорошо постарались. Было прям очень насыщенно и интересно. Алсу Нуриева, Алия Муратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Космос турындагы хыял күпләр өчен китап битләрендә яки киноларда гына яши. Әмма Әлмәт халкы өчен бу хыял хәзер бер адымга якынрак. Әлмәт ТКның Open Science шәһәр лектория кысаларында ничек космонавт булырга дигән уникаль лекция узды. Һәм аны бу катлаулы юлның бер өлешен үткән кеше Россиядә космонавтиканы популярлаштыручыларның берсе Никита Матасов үткәрде. И самое главное, вам необходимо написать мотивационное письмо, почему я хочу стать космонавтом. Орбитага юл суперсәләтләрдән түгел, ә тулысынча конкрет һәм ирешеп була торган адымнардан башлана. Хыялны чынга ашыруда беренче һәм иң мөһим этап кандидатларны сайлау. 35 яшькә кадәрге яшь, югары инженер яки техник белем булу, бу өлкәдә 3 елдан да ким булмаган эш тәҗрибәсе, яхшы сәламәтлек, психологик тутырыклылык һәм күп еллык интенсив әзерләнүгә әзерлек. Никита Матасов космонавт булу өчен кешенең нинди таләпләргә туры килергә тиешлеген аңлатты. Очень важен рост сидя, это до 99 сантиметров. Зачем это необходимо? Потому что когда вы летите в космос, вы летите не стоя или не на скамеечке сидите, а летите в так называемой позе эмбриона. То есть ваши коленки притянуты к груди,
И вот в этой позе, если вы измерите от нижней точки до верхней свой рост, и он будет не более 99 сантиметров, то отлично, опять же, минимальному критерию, чтобы полететь в космос, вы тоже соответствуете. Космик қонақ фото һәм видеода космонавтлар әзірлеу үзәген күрсәтте һәм ұшыш алдынан күнегүләр турында сөйләде. Тыңлаучылар скафандрның шәхси космик корабль һәм аның авырлыгы 120 килограмм булуын, орбитада Рунглиш дип аталган рус һәм инглиз телләре катнашмасында сөйләшәләр икәнен белделәр. Космонавтлар мәңгелек студентлар Никита Матасов. Һәрбере әзерлек чорында 100дән артык имтихан һәм зачет уза. Моя задача показать, что не только... Минем бурыч космонавт һөнәреннән тыш космоска очу мөмкинлеген тудыра торган башка һөнәрләр турында да сөйләү. Алар да бик кызыклы. Инженер, конструктор, җыючы, методистлар космонавтның космоска очу юлында озата баручылар булып тора. Кто, собственно, сопровождает космонавта на пути его становления и полета в космос. Чыгыштан соң лекциядә катнашучылар барлык үзләренең сорауларын бирә алды. Какой химический состав воздуха в полете? Такой же, как и у нас. Вот каким воздухом мы дышим, такой же и в космическом корабле, такой же на МКС. То есть это азот, кислород и различные примеси. Мне лекция очень сильно понравилась, много интересного, увлекательного, полезно. Бүгін балалардан келдім. Таңнарға космос турында бик яңа көп информация ишеттек. Никита бик галим кеше, яшь, бик информацияларны доступны итеп яшь поколениега аңлатып бирде. Рәхмәт аңа бик зур. Күп яңа белемнәр алдан башка һәрбер килүче спикер янына менә алды, чөнки һәрбер лекцияда китап уйнаталар һәм менә бүген аның җиңүчесе мин булдым. Open Science шәһәр лектория кысаларында бу очрашу 12-нчесе. Узган елның октябреннән алып Әлмәткә палеонтолог, нутрициолог, нейрошелтәрләр буенча эксперт, астроном һәм башкалар килә. Очрашуларга сабыйлар, студентлардан алып өлкәннәргә һәм пенсионерларга кадәр килә. Иң өлкән яшен әйткән тамашачыга 93 яшь ди оештыручылар. Они интересуются, они приходят разного возраста, задают вопросы, им все интересно, какие-то новые пытаются найти смыслы. Это потрясающе, мне кажется, это самое главное достижение. Киләсе очрашу Бим радио алып баручысы белән 19 ноябрьдә булачак. Аснуриева, Алия Муратова, яңалыклар вакыты, Лучи Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.